чараларын үтеп, мөһим адым ясарга җыела делегатлар. 32-нче конференция гадәти түгел. Көн тәртибендә Бердәм Россиядан Татарстан Президенты вазифасына кандидат тәкъдим итү. Президиум принял решение рекомендовать Рөстәма Миңнеханова, члена Бюро Высшего Совета партии, действующего президента Татарстана, на предстоящих выборах кандидатом на должность президента Республики Татарстан. Президиум также внес кандидатуру Ленара Ринатовича Сафина, министра транспорта и дорожного хозяйства Республики Татарстан, для участия в предварительном голосовании. Беренче булып Рөстәм Миңнеханов сүз алды. Соңгы 10 елга эшчәнлеккә нәтиҗә ясый президент. Казанышлар соннар белән раслана. Рөстәм Миңнеханов чыгышында 5 төп әйберне билгеләп үтә. Это прежде всего забота о людях и развитие человеческого капитала, формирование комфортной среды для жизни, создание возможностей и условий для самореализации, развития экономики и предпринимательства. Президент әйтүенчә, алдагы 5 елда 104 сәламәтлек саклау учреждениесе капиталь ремонтланып, балалар онкологиясе үзәге сафка басачак. Киләсе 2 елда 49 балалар бакчасы, 13 мәктәп төзү планда, 172 мәгариф оешмасы тәртипкә китереләчәк. Безнең ишегалды программасы буенча 5 елда 6700 ишегалды яңара. Яшьләрне белемле, эшли итү көн кадагында кала. Зур икътисадта нефть химиясе әйдәп баручы юнәлеш кешесендә эшмәкәрлек игътибар үзәгендә, диде президент. Каждый житель Татарстана должен чувствовать себя защищенным, уверенным в завтрашнем дне. Без уникаль табигатны, мәдәниятебезне, бой тарихны һәм рухи мирасыбызны сакларга, үстерергә тиеш. Сүз икенче кандидат Ленар Сафинга. Ул 10 елдан артык транспорт министры. Шушы елларда 2000 километрдан артык юл төзекләндерелә һәм җәелә. Если вы мне зададите вопрос, за кого ты будешь голосовать на выборах, я вам отвечу. За Миңнеханова Рустама Нургалевича. За нашего президента и человека дела. Рөстәм Миңнеханов кандидатурасын хуплап башка чыгышларда яңгырый. Аның тәҗрибәсе, аның республиканы белүе, федераль җитәкчелек белән мөнәсәбәтләренең бик тыгыз һәм җылы эшлекле булуы. Тот авторитет, который мы имеем не только в Российской Федерации, а на международном уровне, это, конечно, во многом заслуга Рустама Нургалевича. Все наши перспективные проекты в здравоохранении, они проходят при поддержке Рустама Нургалевича. Алда яшерен сайлау өчен тәнәфес һәм күпчелек тавышы белән президентлыкка кандидат итеп Рөстәм Миңнеханов расланды. Ходай теләсә, Алла бирсә, Всевышний, если позволит, будем работать во благо нашей республики, во благо нашей большой страны Российской Федерации. Хәзер президентлыкка кандидатны хуплау карарын Бердәм Россияның федераль җитәкчелеге расларга тиеш. 12 июльгә кадәр булачак кандидатлар документ тапшыра. Бердәм тавыш бирү көне 13 сентябрьдә. Гөлназ Сәйфетдинова, Яңа Гасыр каналы.